Muhterem konaklar. Татарстанның мәдәни башкаласы конкурсы республика районнарына һәр яклап осталыгын күрсәтү мөмкинлеге. Бик шатланып килдек Казанга. Без инде елга бер тапкыр килеп, менә шундый үзебезнең культурабызны, мәдәниятебезне, гореф-гадәтләребезне күрсәтеп китәбез. Быел инде гаилә елы булган күбрәк гаиләләргә игътибар бирдек, гаилә династияларына. Менә сез кергәндә күрдегез безнең Чүпрәледә җитештерелгән продукцияларны. Анда да күбесе гаилә белән җитештерәләр ул продукцияларны. Менә Шарафутдинов Илдарлар гаиләсе, алар умартачылык белән шөгыльләнәләр. Менә эшмәкәр самозанят итеп инде үз мәшгуль Лилия Шакурова, ул инде тоже әнисеннән калган традицияларны дәвам итеп, менә пешекчелек белән заниматься ителә, тортлар пешерә, менә милли ризыкларыбызны пешерә. Һәм шулай ук үзебездә җитештергән продукцияларны алып килдек. Менә сөтләр, алма бакчаларында үскән алмаларны, җиләк-җимешләрне алып килдек. Менә ул алмалар инде безнең Чүпрәленең брендына әйләнде. Аны да безнең Хайруллиннар гаиләсе, Альфред һәм Фарида ханым башлап җибәргән. Чүпрәлеләрнең ярминкә мәйданчыгында бренд булган алманы халык чират торып алып та бетергән. Шулай да Хәлхем ансамбле җитәкчесе авыз итеп карарга бирде. Я дарю вам дувановские яблоки. Хәлхем татарчалатып әйтсәк, чаткы дигәнне аңлата. Республика күләмендә уздырылган бик күп дәрәҗәле шул исәптән Балкыш фестивале лауреаты. Татарстанда чуаш халкының иң күп төпләнеп яшәгән районы да әле ул Чүпрәле. Рәхәтләнеп, татарчада сөйләшәләр чуашлар. Без инде 13 ел бергә уйлап йөрибез. 13 ел без мин инде главный аккомпаниатор булып йөрим, баянист, гармонист. Әлеге залда теллегать вә әхлак алмашып яшәгән күп милләтле Чүпрәле районының беренче күргәзмәсе. Гаилә династияләренә багышланганы аеруча киң кулачлы. Надежда Мокшина таныштыруынча, аларның гомуми педагогик хезмәт стажы 1000 елдан артык. Укытучы һөнәрен буыннан-буынга тапшырып килгән башка гаиләләрнең дә шәҗәрәләре тәкъдим ителде. Район бик үзенчәлекле, ул милли яктан да үзенең үзәктән шактый читтәрәк булуы белән дә аерылып тора, ләкин мәгариф өлкәсендә булсынмы, мәдәният өлкәсендә, фән өлкәсендә булсынмы, Чүпрәле районы ул алдынгылар рәтендә. Гел алдынгылар рәтендә булу зур тырышлык таләп итә. Районның абруен күтәрү өчен Чүпрәлеләр бердәм булып эшли белә. Biz bit инде районның күрсәткечләрен, районның булганлыгын күбрәк авыл хуҗалык күрсәткечләре буенча, да промыш күрсәткечләре буенча бит инде билгелибез. Әмма дә ләкин менә хәзер мин әйтергә бер күрсәткеч бар. Бу халыкның рухи байлыгы, бу халыкның интеллекты, бу халыкның әйтергә кирәк мәдәнияте. Мин әйтер идем, Чүпрәле районында бик шән, бик тә бай рухлы халык яши. Чөнки бу күп милләтле район. Ömer birliğe burunur, şıgırdıvardan aslan bulur, aslı zene hizmetler, bilzine. Әйе, мәдәният халыкның көзгесе. Һөнәрче гаиләләр һәм гаилә йолалары дип аталган мәйданчыкта Чүпрәлеләрнең мәдәни мирасы тулысынча чагылды. Әлеге туку станогы 20нче гасыр башында корылган, төзелгән һәм ул әле дә эшли. Әйтерсең лә ул үткән белән бүгенгене тоташтыра. Туку станогы Бөтен Россия конкурсында авыл гаиләсе номинациясендә җиңү яулаган Куракиннар гаиләсендә сакланып калган. Антонина Кудряшова сәйлән үрү белән шөгыльләнә. Балаларын һәм оныкларын да өйрәтә бу һөнәргә. Биредә кунаклар йөзем белән тутырып пешерелгән кабак белән сыйлана. Брай бәлеше, чакат сыры да телне йотарлык тәмле иде дип бәя бирүчеләр. Татарстанның капкасы булган Чүпрәле районы бүген күргәзмәдә үзенең бөтен милли байлыгын күрсәтте дип әйтсәм, ялгышмамын дип уйлыйм. Чөнки биредә без инде шул өлкәгә генә хас сөйләмне күрдек. Андагы авазларны, мишәр телен күрдек, аерым сүзләрне күрдек. Һәм шулардан башлап инде халыкның һөнәрчелеген күрдек. Биредә тәрәзә яңаклары да бар иде, май ясау юллары да бар иде. Һәм иң мөһиме, һәр гаиләдә булган менә шушы милли байлыкны саклау үзенчәлекләре чагылыш тапты. Монда инде без халыкның күп милләтле халыкның дип әйтсәм дә ялгыш түгелдер. Һәр авылына гына хас киемнәрен күрдек. Бу авыл киемнәре дә иде.
Анасан инде бу һәр районга, һәр авылга гына, һәр гаиләгә генә хас миллияткәрләр, китап байлыклары да менә аларның барсын да матур итеп чагылдыра алдылар. Һәм менә шул күргәзмә әле җанлы рәвешле, төрле йолалар белән, йолаларны күрсәтү, гармоннар уйналышы, моң, җыр белән бергә алып барылды. Җырлы моңлы Чүпрәле районы үзенең балта осталары белән дә дан тоткан, анда токта да ярганнар. Менә күрәсезме, шуны дәлил итеп монда нинди матур тәрәзә йөзлекләре куелган, аларның һәрберсе үзенчә бизәлгән. Ул бизәкләр барысы да бер мәгънәне аңлата. Менә монда минем янымда Иске Кәкерле авылыннан килгән ханымнар. Иске Кәкерле авылында инде безнең элек-электән бирле Савашниклар авылы өстәлебездә дип әйтсәк, балта осталары авылы дип дан тоткан. Безнең Башкириягә барсаң да безнең наличникларны әллә каян танып менә әйтәләр, что именно Кәкерле ирләре ясаган дип. Мордовия якларында, Пенза якларында безнең әби-бабайларыбыз бөтен Россия буйлап таралган инде. Һөнәрчеләр мәйданчыгының горурлыгы гармон коллекциясе күргәзмәсе. Иң борынгы гармон 1936 елгы. Һәрбер күргәзмәдә һәрбер юнәлеш аерым күрсәтелде. Ул бик матур итеп сөйләнде. Шуңа күрә мин уйлыйм, Чүпрәле районында безнең милли традицияләрне саклауга бик зур игътибар бирелә һәм уңышлар да күренә. Күргәзмә мәйданчыклар карау, танышу өчен генә түгел, кайберләре чып-чын остаханә. Казанда бездә яшәп, мин шул чаклы горурланам. Монда һәр көнне, һәр район үзенең мәдәният көнен үткәрә. Һәм инде мин һичшиксез өемендә 3 балам булуга карамастан, туры килсә балаларым белән бергә, гаиләм белән бергә иптәшем концерт залында утыра. Улыбыз белән үзем инде мастер-классларда бик теләп катнашам. Менә әле без Чуваш кызы Настядан менә шундый матур панно ясарга өйрәндек. Шуңа сөенеп, шундый мәртәбәле кешеләр белән танышып, мастер-классларда йөреп, һәрбер районның бит инде барыбер үзебез барыбыз да монда шундый чувашлар, марилар, урыслар, татарлар һәрберсенең үзенең культурасы, үзенең җырларын белән танышып, шатланып, горурланып, дуслашып, менә әле номерлар белән алышып, Алла бирсә, аларны инде кунакка көтеп калабыз. Исәнмесез, мөхтәрәм милләттәшләр, якташлар, кан кардәшләр, кадерле Казан халкы, баш калабыз кунаклары. Чүпрәлеләрнең нәсел мирасы күргәзмә мәйданчыклардан сәхнәгә күчте. Чүпрәле районының төп горурлыгы хезмәт сөючән, кунакчыл, күп милләтле халкы һәм без алар белән горурланабыз дип белдерде сәламләү өлешендә чыгыш ясаучылар. Безнең районыбызда менә авыл хуҗалыгы районы буларак, без бит инде менә республикада да беренчеләрдән барабыз инде. Икенчелек буенча да, терлекчелек буенча да хәзер яңа уңышлар безнең барлыкка килә, чөнки безнең яңа инвестор эшли башлады. Чистополе холдинг компаниясе Сильна хуҗалыгы бит инде бик уңышлы гына эшләп килә. Һәм әле алда да планнар бик зур. Киләчәктә дә менә шулай итеп хезмәт белән, мәдәният белән безнең гореф-гадәтләрне саклап калып, аларны тагын да үстереп, шулай итеп алга таба барырга дигән максатлар белән яшибез. Әйе, туган туфракның җылысын тоеп яшәүче эшчән, талантлы халык барсына да ирешә. Чүпрәлеләр чыгышын тамамлаган «Мин яратам сине Татарстан» җырының авторы Роберт Ракипов та яңа чыкалыдан. Мин яратам сине Татарстан, горур халкың өчен яратам. Татарстанның мәдәни башкаласы фестиваль конкурсы өчен әзерләнгән тәкъдим итү чарасы Чүпрәле халкының милли мәдәни мирасы бай икәнен тагын бер кат раслады. Ә иң мөһиме ул буыннан буынга түкми чәчми тапшырылып килә.